Яхшы. Аңлатабыз. Яхшы. Ассаламу алейкум. Безнең хәзрәт, ассаламу алейкум. Горизонт офык дигән канал YouTube'та. Вот. Э, бүген хәзрәт нинди чара безнең монда? Безнең подписчикларга бер ике сүз әйтегез. Шул Җәлил мәчетенең беренче таш салу э, чарасы бердән җомга шунда укыла, һәм инде җомгадан соң шул беренче таш кую иншалла. Шул иң зур мәчет булачак шунда 10 мең кеше сыйырлык шул партия җирлегендә шундый бер мәчет салырга теләкләре бар. Һәм дә инде алар җиңеле биреп, хәерле белән шул мәчетләрне үз халкы белән тутырырлык. Амин. Һәм дә инде халыклар шунда тулырлык дәрәҗәдә һәм дә инде рәхәтләрен күреп Аллаһның буйсынган Аллаһка буйсынган хәлдә яшәгән. Амин. Рәхмәт, хәзрәт. Аллаһ разый булсын.